Хәерле кич, хөрмәтле азнакайлылар! Менә вәгъдә иткәнчә, без бүген 25 ноябрьдән 5 декабрь, 6 декабрьгә хәтле Маяк газетасына язылучылар арасында приз уйнатабыз. Безнең төп призыбыз Рифат Зарипов концертына ике урынлык билет, 10 нчы рәт, 16 нчы, 17 нче урыннар. Хәзер инде менә безнең шушы аралыкта, ун көнлектә 48 кешедән квитанция килде. Һәм без инде аларны менә шушылай номерлап куйдык. Һәм инде шушы 48 номерны менә шушылай беркетеп, хәзер барабаннарга салабыз. Менә 48 номер монда. Без инде э, кайбер кешеләр ышанмыйлар, теге э, чыннан да без дөрес уйнатуга. Кемнәр ышанмый, алар килә ала безнең редакциябезгә. Безнең ишекләр һәрвакыт ачык. Менә шушы уйнатуда катнаша алалар, рәхәтләндереп. Хәзер инде менә 48 билетны салдым һәм әйләндерәбез. Менә бәхетле Карамыйм, менә карамыйча гына алам. Менә менә шикләнгән кеше, менә карамыйча гына алам. Так, карамыйча гына алабыз да. Без менә кызлар бик 40 менә иң соңгы кешегә бәхет елмайды безнең. 48 кеше. Ул безнең Мухаммадиева Н Исеме инде Н, Х дигән, Мухаммадиева. Бу монда, бәлкем, ул бездән килеп ала торган кешедер моннан. Оешмасы язылмагач. Менә монда Яшьләр үзәгеннән, уникенче балалар бакчасыннан, Чатыртау Аренадан, икенче мәктәптән, Яңа юлдан, Җиңү бистәсеннән, Актүбәдән, Бишенче мәктәптән кешеләр катнашкан һәм инде үзебезнең шулай ук безнең Маякта да язылып кала 300 хакка гына 486 сумга гына. Монда инде Алтайга язылучылар арасында алар да бар. Шуңа күрә инде әгәр дә кемгә уңайлы Маяк газетасыннан килеп алырга газетаны, килеп языла алалар. Безнең әле бүләк уйнатулар дәвам итә. Хәзер безнең чираттагы бүләк җиденче декабрьдән 14 декабрьгә кадәр язылучылар арасында э, безнең төп приз шәһәребезнең Пушкин урамындагы күпләп сату базасында урнашкан Максат хуҗалык товарлары кибетеннән сервис. Э, менә шуңа күрә инде бүләк 14 декабрьдә 15 сәгатьтә уйнатыла. Үзегезнең квитанцияләрегезнең күчерелмәсен azmayak@mail.ru электрон адресына җибәрә аласыз яки инде рекламалар бүлегенә кертеп куя аласыз. Безнең инде менә төп бүләктән тыш тагын менә шушындый шик ике пачка шикәребез бар, чәебез бар, тагын шушындый чәебез бар. Хәзер аларны уйнатабыз. Бусы инде утешительный приз дип атала. Болай әйләндерергә кирәктер инде. Аларны уйнатабыз. Так, монда хәзер басын ябып куйыйк. Бусы безнең 21. Менә шушы пачка чәйне уйнатыйк әле без 21-гә. 21-гә безнең 21 номер ул 12 балалар бакчасыннан Гараева. Гараева дигән кеше 12 балалар бакчасыннан. Әгәр дә безне күрсәгез, ишетсәгез, бүләгегезне редакциягә килеп ала аласыз. 48 булды безнең төп приз. Менә монда куябыз төп призны. Әйдәгез хәзер менә бу чәйне уйнатыйк әле. Бик матур, бик тәмле чәй. Безнең, инде безнең редакциябезнең бүләге. Хәзер күпме әйләндерсәң дә инде. Редакциябезнең бүләге. Менә бусы безнең 18 номер, менә 18, 18, 18 номер. Кем микән ул безнең 18 номер? Ул безнең шулай ук 12 балалар бакчасыннан Мухаметшина, Мухаметшина дигән кеше. Әйе, бу, бу безнең исемлек э, үзебезнең Азнакаева РТ ру сайтында урнашкан, шуннан да кереп таныша аласыз. Әйе, менә. Хәзер әйдәгез, ике пачка шикәр калды безнең тәмләп чәй эчәргә чәйләр булды. Шикәрен уйнатып алыйк әле матур гына иттереп. Уф. Да каушый башладым инде. Хәзер. Менә 20 номер бер пачка чәйгә. 20 номер безнең. Шулай ук уникенче балалар бакчасыннан менә күпләп коллектив белән язылганнар. Без аларга бик зур рәхмәтләребезне белдерәбез язучыларга. Хузина дигән кеше менә килеп ала аласыз Маяк газетасыннан. Хәзер һәм инде соңгы бүләгебез, соңгы шикәр. 33, менә 33 сан. Ансы безнең була. 33. Яшьләр үзәгеннән Латыйпов дигән кеше, яшьләр үзәгеннән Латыйпов дигән кеше отты. Менә шушының белән бүләк уйнатуыбыз тәмам. Тагын җиткерәсе килә. Безнең 5 декабрьдән 15 декабрьгә хәтле Маяк газетасына ташламалы бәядән язылу бара. Менә болай 849 сум 42 тиен, ә болай 742 сум 74 тиен генә. Менә 100 сумнан артыграк ташлама ясала. Шуңа күрә шушы аралыкта почта бүлекләрендә язылып кала аласыз. Шулай ук без ел азагында шундый ук бүләкләр уйнату булачак. Квитанцияләрегезне үзебезнең азмаяк собачка mail ру электрон адресында көтеп калабыз. Яки шулай ук рекламалар бүлегенә безнең редакциягә китереп бирә аласыз. Маяк газетасына язылыгыз, отыгыз, файдасын күрегез. Рәхмәт бик зур. Тагын әле безнең Татмедиа, Татмедиада уйната әле безнең. Менә ансында инде газета, журналларга язылып, кар көри торган җайланма, телевизор һәм башка бик күп бүләкләр отырырга мөмкин. Монда инде менә Маяк газетасыннан укып белә аласыз. Аның өчен Татмедианың бер басмасына, мәсәлән, шушы безнең Маяк газетасына язылырга һәм инде шулай ук тагын бер журналына язылырга кирәк, Татмедиа басмасына инде. Һәм инде квитанцияләрне монда күрсәтелгән адрес буенча җибәрергә мөмкин. Ә инде менә үзебезнең Маяк газетасында без тоже үзебезнең ташламалар хакында, Татмедианыкы хакында яздык. Шуңа күрә язылыгыз, рәхәтләндереп укыгыз, отыгыз, бөтен район яңалыклары, гыйбрәтле хәлләр, киңәш, табыш, кроссвордлар, телевидение программасы һәм инде Маяк газетасында безнең атналык вакыйга дигән Татмедианың кушымтасы чыга. Монда да инде республика хәбәрләре, республикадагы төп вакыйгалар, кызыклы шәхесләр, артистлар, мәзәкләр, менә шул шулар белән танышырга мөмкин. Рәхмәт бик зур.